Хужина Салиха Гүлҗәүһәр, 7-нче сыйныф. Муса Җәлил шигыре. Тау елгасы. Ник ярсый бу елга, ник шаша, ник тоша. Тын акса ни була, җай гына уртача. Нигә бу дулкыннар, нигә бу күбекләр? Нидәндер куркынган, котырган кебекләр. Бер ага җәелеп, киңәеп, кинәнеп, ярларга бәрелеп, нәрсәдер сөйләнеп. Бер кинәт котырып, сикерә ташларга, бер тагын ынтылып, чокырга ташлана. Бу нинди наянсу, кем айкыйсын астын? Ник булай ул ярсу, ник булай ул шашкын? Түзмәдем ахрысы, сорадым елгадан. Ник дидем, сабырсыз, тынычсыз син һаман. Мин диде, бик озак яттым җир астында, иреккәди, сусап һәм йончып салкынга. Мин булдым куллыкта, тарлыкта, хурлыкта. Мин хәзер кинәнәм җир һава муллыкка. Елларча җыйналган нәфрәтне һәм дәртне мин хәзер чыгарам, гайрәтле, йөрәкле. Мин көчле, ирекле, дулкынлы, күбекле, алдагым өметле, бүгенгем күрекле. Мин котлыйм кояшны, мин хурлыйм җир астын. Шуңарга мин ярсу, шуңарга мин шашкын.